Сер түгел, татар теле һәм әдәбияты буенча 20 елдан артык узучы әлеге олимпиада катнашучылар саны баштагы еллардагы сыман мактанырлык түгел. Быел ана теле бәйгесендә 22 малай һәм кыз үз көчен сынады. Балаларның аз булуы бу мәктәпләрдә татар теле дәресләре саны кыскарудан. Шунсы сөйнечле килгән балаларның белемнәре зарланырлык түгел. Катнашучылар арасында безнең 12 җиңүче һәм призер. Бу саннар бик куандыра, шатландыра. Айруча олимпиаданың нәтиҗәләре 10 классларда әйбәт булды. 10 классларда катнашучыларның барысы да эшләрне 50%-тан артыгын дөрес итеп башкарган иде. Билгеле, ел дәвамында эшләүче Алай Паруса балалар лагерында узучы әлеге олимпиадада татар, чуваш, мордва малайлары һәм кызлары бер атна дәвамында көн сайын тел өйрәнеп әдәбият укып кына утырмый. Мәгариф министрлыгы алар өчен кызыклы һәм файдалы программа төзи. Биредә көн сайын һәр төрле очрашулар, бәйгеләр, фестивальләр уза. Шулай да укучылар белән сөйләшкәндә сүз барыбер да шул олимпиадага барып таша. Теге елны анда вот фонетический разборлар иде, предложенияларны разобраттарга иде. Бу елны юк иде андый. Анда вот текст бирелде да, аның өчен инде ниләр, заданиялар. Оештыручыларның әйтүенә караганда, туган телне һәм әдәбиятны иң яхшы белүчеләрне ачыклау җиңелеш түгел. Чөнки монда өлкә авыл районнарыннан иң яхшы укучылар җыелган. Жюри әгъзалары аларның эшләрен тикшереп, кайчакта үзара бәхәскә дә кереп, җиңүчене ачыклый. Ул зур Чирекле авылыннан Салават Рафиков иде. Җиңүчеләргә бүләкләр белән бергә министрлыкның дипломнары һәм медальләр тапшырылды. Быел җиңелрәк иде. Мин инде беләйдем нәрсә язарга, әсәрләрне беләйдем күбесен. Олимпиадага катнашу өчен кирәк күбрәк әсәрләрне укырга, стихларны, әдәбиятны. Инде еллар дәвамында байтак бәйгеләрдә катнашып, йөзләгән балалар каршында чыгыш ясау тәҗрибәсе булган ана теле укытучылары бәйгесендә катнашучыларның да йөзләрендә дулкынлану сизелә. Күңелләре дә тыныч түгел. Бүген өлкәнең иң яхшы ана теле укытучысы бәйгесенә йомгак ясала. 8нче ел узучы быелгы ярыш финалына 5 укытучы чыга. Укытучыларыбыз зур әзерлек белән килделәр. Матур итеп мастер-класслар әзерләгәннәр. Стаканхана, инде дип әйтәбез инде. Һәм үзләренең педагогик эшчәнлекләре белән уртаклашалар. Шуны әйтәсе килә, безнең укытучыларыбыз дәресләр бирүдә, мастер-класслар күрсәтә, елдан-ел кыстара баралар. Иске Кулатка районыннан килгән тәҗрибәле татар теле укытучысы Әлфия Заитова үз дәресен татар халык авыз иҗатына багышланган. Мәртәбәле жюри укытучының дәрес алып барышы, аны кызыклы итеп аңлата белү белән бергә, аның укучылар белән уртак тел табып эшли алуына да игътибар итә. Татар халык авыз иҗатына нәрсәләр кирәк? Сезгә сорап бирәм. Әкиятләр, дөрес молодец, тагы нәрсәләр? Мәкаләләр, нәрсәләр? Табышмаклар, ул сабат ибрәс укучылар, анда түбендә русчага тәрҗемәсе дә биргән. Тагы нәрсәләр укучылар? Мәкаль әйтемнәр, пословицы, поговорки, тагы укучылар. Рустам нәрсә? Тагы Монда шунсын да әйтергә кирәк. Укытучылар дәресләрне бер дә таныш булмаган укучылар белән алып бара. Димитроградның татар мәктәбеннән килгән Гүзәл Сәмигуллина бүгенге ачык дәрескә сүзләр иленә сәяхәт дигән теманы алган. Чөнки инде сүзләр бүгенге көндә безнең бик мөһим роль уйлый. Һәм үземнең мастер-классымда инде мин күбрәк тәмле сүзләргә, чын күңелдән чыгарылган сүзләргә игътибар иттем. Чөнки инде минем максатым менә укучылар аралашканда шундый матур сүзләрне күбрәк кулланып, үзләренең фикерләрен дөрес итеп җиткерсеннәр иде. Ана теле укытучыларының ел сайын уза торган конкурсына йомгак ясаганда төбәкнең мәгариф министры орынбасары туган тел укытучылары зур хөрмәткә һәм ихтирамга лаеклы шәхесләр диде. Здесь вот у нас собрались, наверное, самые лучшие педагоги, которые проводят всю работу по этнокультурному образованию в наших школах. И мне хотелось бы выразить слова благодарности и признательности вам, уважаемые коллеги, за то, что вы формируете у детей этнокультурную идентичность, воспитываете духовно-нравственные качества личности ребенка и, конечно же, любовь к родному краю. Быелгы бәйгедә беренчелеккә Димитроград шәһәреннән Гүзәл Сәмигуллина лаек дип табылды. Икенче һәм өченче урыннарны Иске Кулатка һәм Ульяновск районнарыннан Әлфия Заитова белән Венера Шәрипова бүлештеләр. Аларга дипломнар һәм бүләкләр белән бергә 50, 30 һәм 20 мең сум күләмендә министрлыктан акчалата премия биреләчәк. Ульяновскдан Рамис Сафин, Әхмәт Мөдәрисов, татарлар.